Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Хуш киләсең Ураза бәйрәме. Аллаһу акбар. Татарстанда Ураза бәйрәмен ничек билгеләп үттеләр? Айзат Шаймарданов. Президент сәфәре. Нурсултан Назарбаев Татарстанга нинди максатлардан килде? Хочу, чтобы у нас тесная связь была. Мы покупать будем, естественно, но создавать совместное предприятие. Икътисади багланышлар үсеше турында Ләйсән Сабирова. Лекцияны Казахстан президенты укый. У казахского народа есть пословица «Ағаш тамырмен, адам досыменен мықты». Она близка по содержанию татарской поговорки «Ялгыз ағашны жыл сындырады». Казан федераль университетында Нурсултан Назарбаевны ничек кабул иттеләр һәм анымында нинди бүләк көтте? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Пису волонтерлары Казанга ни өчен килгән? Для нас особая честь принимать самых активных и неравнодушных людей планеты. Алар белән Язрахман очрашып кайтты. Бүген Татарстанда бәйрәм һәм ял көне бөтен дөнья мөселманнары Ураза гаетен билгеләп үтә. Республиканың барлык мәчетләрендә бәйрәм намазы укылды. Гаеттә халык шул кадәр күп иде ки, алар иман йортларына гына сыймады. Төп бәйрәм намазын Камил хәзрәт Сәмигуллин Галиев мәчетендә укыды. Безнең канал аны туры эфирда күрсәтте. Гаеттә Татарстан президенты да катнашты. Айзат Шаймарданов репортажы. Аллаһ бөек дип кат-кат тәгъбир әйтү Ураза гаетенең аерылгысыз гыйбадәте булып тора. 2 гасыр элек төзелгән Галиев мәчетендә бәйрәм вагазын Татарстан мөфтие алып барды. Иң элек ул Россия президенты Владимир Путинның тәбрикләү телеграммасын укыды. Поздравляю российских мусульман с праздником Ураза Байрам, знаменующим окончание священного месяца Рамадан. Многие годы мусульманские организации России деятельно участвуют в жизни страны и общества. Уделяют неизменное внимание вопросам сбережения института семьи и семейных ценностей. Желаю вам успехов и благополучия. Еще раз с праздником. Владимир Владимирович Путин. Галиев мәчетендә узган гает намазында гадәттәгечә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул улы Искәндәр белән намаз кылды. Аллаһу акбар. Ураза бәйрәме Рамазан аена нәтиҗә ясау көнедә. Мөфти Камил хәзрәт бу уңайда мөселманнарны бердән булырга һәм тел өчен көрәшергә чакырды. Китабыбыз Коръан бер, динебез бер, милләтебез дә бер. Безне берләштереп торучы динебезне һәм телебезне саклыйк җәмәгать. Гает намазына гадәттәгечә мөселманнар шул хәтле күп җыела ки, хәтта ки Татарстанның иң зур мәчете Кол-Шәриф тә аларның һәрберсен дә үзенә сыйдыра алмады. Майдан тулы халык, биредә җирле мөселманнар да һәм дә дөнья чемпионатына килгән кунаклар да барысы да биредә гает намазын укыды. Һава торышының кояшлы һәм җилсез торуы да мөселманнарда бәйрәм рухын күтәрде булса кирәк. Ел буе көтеп килгән Рамазан уразабыз безнең килеп җитте, узып та китте, менә шулай торып сизелмичә, бер дә авырлыксыз. Менә хәзер өйгә кайткач, кыймаклар, туганнар белән авылга кайтып, намазларны укып, дугаларны укып. Чыннан да мәчеттән чыгуга мөселманнар өчен бәйрәм тамамланмый, ул һәркемнең гаиләсендә туган нигезендә дәвам итә. Бәйрәмнәр белән коймак әзер, әйдәгез ашарга. Равилә апа ире белән улының кайтышына коймак исләрен чыгарып куйган иде. Бүген менә минем Фируза кызым профессионал коймак белән. Ул бик әйбәт коймак пешерә. Шуңа күрә сагат 6-да пешерә башладык. Хуҗабикә өстәле әзер, ләкин тәгамнәрдән авыз итер алдыннан Хуҗа Әнвәр абый иң элек Коръан аятларын укый. Казан һәм башка шәһәрләрдән аермалы буларак быел авылларда гаит намазы 3 сәгать алдан укылды. Бу авыл халкының иртән, шәһәр халкының киресенчә соң торырга яләнү белән бәйләп аңлаттылар. Бу ада да мөселманнар иртәнге сәгать 4-нче китүгә җыела башлады. Аннан бергәләп намаз һәм дуга кылдылар. Һәрберебезгә дугада булырга насыйп итсә иде. Нурлат Җәмигъ мәчете дә халык белән шыгрым тулы. Төркиядән килгән Коръан хафиз китап сүрәләрен укыса, имамнар исә халыкны вагызлады. Изге Рамазан ае үтеп тә китте, Аллаһка шөкер, алхамдулилlah. Узган сагынып киттек, хәзер инде ул китте. Без нәрсә югалган кебек булдык. Чаллыда да Ураза бәйрәме үзенең кылачлы узуы белән истә калды. Түбән Кама Җәмигъ мәчетендә шулай халык гыйбадәтханәгә сыймады. Урамда җыелган мөселманнар өчен намаз залыннан трансляция оештырылган иде.
Алдан ук иләрimiz җыштырып инде, нитеп менә бүген куймаклар пешереп, игә ям кертеп, менә шулай итеп без аркашаладык. Рамазан ае тамам, мөэмин мөселманнар өчен савап җыюның тагын бер мөмкинлеге бар. 30 көн ураза тоткан кешеләр Шәввәл аеның 6 көнендә ашап эчүдән тыелса, тагын 1 ел дәвамында әле ураза тоткан кадәр савап алачак. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Минханов Рамазан ае тәмамлану уңайнан котлавын җиткерде. Бу көннәрдә миллионлаган мөселман якты сөенеч һәм канәгатьлек хисләре кичерә. Коръән Кәрим кушканнарын төгәл үтәп, изге Рамазан аенда ураза тотып, мөэминнәр ихлас дугалары белән җаннарына сафлык истәде. Бик күп милләт һәм төрле дин вәкилләре дус тату яшәгән Татарстанда ураза гаете зурлап уздырыла торган бәйрәм. Быел үзенчәлекле рухи традицияләребез белән футбол буенча дөнья чемпионаты кунаклары да таныша алачак. Бәйрәм һәммәбезгә рухи яңарыш шатлыгы, хезмәт дәрте бирсен диелә президент котлавында. Рамазан аенда игелекле гамәлләр кылу макташ кешеләргә ярдәм итү фарыз. Бу айда Закат Хәйрия фондына 1 миллион сумлык садака җыелган. Ул суммага мөмкинлеге чикле 6 баланы тернәкләндереп булачак. Аларның әти-әниләре битараф калмыйча акчалата ярдәм иткән кешеләргә рәхмәтле, ә ярдәм көтүчеләр тагын бар әле. 12 яшьлек Мурат Нәгыймов әнисе белән таганда атынырга килгән. Әлегә кадәр бөтенләй сөйләшмәгән малай берничә авызны да әйтә башлаган, сәламәт балалар кебек таганда да үзе атына. Закат фонды ярдәме белән аның тернәкләнүенә 57 меңгә якын акча җыела. Безгә реабилитация һаман кирәк. Бу Рамадан аенда бик зур эш эшләделәр безгә и җыеп бирделәр. Реабилитациягә акча бик зур рәхмәт. Кемгә акча, кемгә ризык белән Рамазан ае һәр төрле ярдәмнең кирәкле булуын тагын бер кат күрсәтте. Ураза гаете көнендә Дәрвишләр бистәсендәге паркта изге гамәлләр кылу мәйданына әверелде. Төрле хәйрия оешмалары бүген биредә бушлай ризык таратты. Мохтаҗларны һәм паркта йөрүчеләрне тәмле рагу һәм чәй белән сыйладылар. Авыз ачулары булды 4500 кешегә. Без инде ифтарлар уздырырга тырыштык. Әз булса да, яна ул безнең өчен зур сан. Ә менә 13 яшьлек Полинага китаптагы җәнлекләрне атарга әлегә кечкенә инесе ярдәм итә. Кызда ДЦП диагнозы. Тарасовлар гаиләсе Добрый руки тернәкләндерү үзәгендә шөгыльләнү өчен акча җыя. Дәвалануның нәтиҗәсе бар диләр мускуллар киеренкелеге зәя. Если каждый месяц, то вообще бы это было бы хорошо. На это только нужны средства. Тарасовлар гаиләсе хәзер изге күңелле кешеләрдән ярдәм көтә. Рамазан ае төгәлләнде, әмма игелеккә һәрвакыт урын бар. Закат Хәйрия фондында хәзер 60лап мохтаҗ кеше исәпләнелә. Сез экраннарда күргән балалар да сезнең ярдәмгә мохтаҗ. Аларга булышырга телисез икән, кыска номерларга экранда күрсәтелгән сүзләрне җибәрегез. Бер СМС хәбәр бәясе 50 сум. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Казакстан президенты Нурсултан Назарбаевның эшлекле сәфәре башланды. Ул башкалага кичә төнлә килде. Аэропорттан Рөстәм Минханов каршы алды. Нурсултан Назарбаев Казанда көтеп алынган кунак. Аның безгә 2005 елдан бирле килгәне булмый. Гәрчә ике республиканы күптәнге икътисади, мәдәни, достана мөнәсәбәтләр бәйләп торса да. Бүген Кремльдә узган очрашуда хезмәттәшлек хакында гына түгел, Татарстандагы үзгәрешләр турында да сүз барды. Тулырак Ләйсән Сабирова. Дәрәҗәле кунаклар килгән җиргә Татарстан вертолетлары, җиңел һәм йөк машиналар, троллейбуслар, тракторлар Казан Кремленә күчте. Хезмәттәшлек өчен киң мөмкинлекләр ачыла. Казакстан базарында таныш, әмма күбесе инде яңартылган автомобильләр, газ мотор ягылыгында эшли торган техника, КАМАЗның яңа модификациялары, хәрби судно модельләре. Күбесен сатып алырга исәплибез, авылга таба уртак предприятиеләр булдырырга кирәк ди Казакстан президенты. Товар әйләнешен хәзергә 700 миллион доллардан 1 миллиард долларга җиткерергә кирәк. Такие совместные предприятия, как КАМАЗ. КАМАЗ белән булдырган кебек уртак предприятиелар ачарга кирәк. 405 завод белән самолет һәм вертолетларны ремонтлау буенча эшне җайга салабыз. Аннан соң җыя да башларбыз. Автомобильләрегез яхшы, Үзәк Азиядә сатарга була. Татарстанда нефть белән газны заманча тирән эшкәртү комплекслары эшли. Якындагы 50 елда бу әйдә баручы тармак. В области переработки углеводородного сырья вы крупнейшая нефтяная страна, значит, в части использования передовых технологий для нефтедобычи. У нас тоже, наработан огромный опыт. Хәзер Кытай базарына яңа юллар ачылды ди Нурсултан Назарбаев. Казахстан транзит ил. Тимер юл салынган, автомобиль юллары төзелә. Татарстан битумында ихтыяҗ бар. Безнең республика IT технологиялар белән дә тәэмин итә. Авыл хуҗалыгы техникасы сата ала. Татарстан бүген тәкъдимнәре белән генә түгел, төзеклеге белән дә таң калдырган. В беседах с Владимиром Владимировичем Путиным Владимир Путин очрашуда Казанны Россиянең иң матур шәһәрләренең берсе дип әйтеп килә. Сөенеп, Казанның да Татарстанның да үсүен, матурлануын билгеләп үтәсем килә. Большое спасибо за ваше отношение к республике и ваше отношение с нашим первым президентом. Это всегда ощущается. Мы
очень ценим и гордимся вот тем отношением, которые к нам есть, и будем бережно относиться к этому, развивать наши отношения. Татарстан-Казахстан мөнәсәбәтләренә керткән зур өлеше өчен Нурсултан Назарбаев Рөстәм Миңнехановка беренче дәрәҗәдәге дуслык ордены тапшырды. Лейсан Сабирова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Нурсултан Назарбаевны Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев белән күптәнге дуслык тәбәйле ике җитәкче Татарстан белән Казахстан арасындагы элемтәләрне ныгытуга юл ачкан шәхесләр. Бу сәфәрне дә аларның очрашуыннан башка күз алдына китереп булмый. Минтимер Шәймиев олы кунакны Болгар Хәмзия утрау шәһәрчегендә барган төзелешләр белән таныштырды. Күптән күрешмәгәннәр, сөйләшер сүзләре дә байтак җыелган. Тынғы белмәс җитәкчеләр кыска очрашуда да зур проектлар хакында сөйләшә. Минтимер Шәймиев дустына Яңарыш фондының экспозициясе хакында сөйли. Монда макетлар, алар инде чын барлык. Иной раз вас так посмотрят, это же макет, рисунки, да? Это все сделано. 8 еллык эшчәнлек барышында Болгар һәм Зөя утравы торгызылып, ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә кертелде. Хәзер бу урыннар меңләгән туристны үзенә тарта. Бу казанышларда Казахстан белгечләренең дә өлеше бар. Когда мы представили наши номинации, они поддержали от всех нас огромное спасибо. Башкарылганнарны күрү тагын да канатланыбрак эшләргә этәргеч бирә. Алда яңа проектлар. Болгар Ислам академиясе дә кунакта кызыксыну уятты. После медресе сюда приходит, да? Нет, после Нурсултан Назарбаев академия белән хезмәттәшлек итү турында кызыксынуын әйтә. Казахстанның мөселман руханиларын монда укытырга җибәрәчәкбез дип белдерде. У нас есть в Алмате университет. Казанга соңгы килүеннән күп үзгәрешләр булуын, Татарстан уңышлары өчен шатлануын белдерә Назарбаев. Ике республика 1996 елда имзаланган килешү буенча хезмәттәшлек итә. Назарбаев соңрак башкалага тагын берничә тапкыр килә. 2005 елда ул Казанның 1000 еллыгында булды. Казахстан президенты Минтимер Шәймиевка үзенең зур хөрмәтен күп тапкырлар әйтә килде. Менә аның Минтимер Шәймиевның 80 яшьлегенә җибәрелгән котлау сүзләре. Хөрмәтле Минтимер Шарипович, 80 яшьлек юбилейгыз уңаеннан минем эшкерсез котлау сүзләрен кабул итегез. Сезнең авторитет, акыллы җитәкче һәм эшкә тугрылык Татарстанны үстерү һәм ныгыту өчен илгә хезмәт итүнең ачык үрнәге булып тора. Сезгә ныклы сәламәтлек, саек оптимизм һәм күтәренке кәеф телим. Менә Минтимер Шәймиевның Казахстан телевидениесенә биргән интервьюсында әйтелгән сүзләр. Определил. Нурсултан Назарбаев акыллы сәясәтче буларак бүтән мөмкинлекләрне Казахстан мәнфәгатендә куллана алды. Илдә узган сайлаулар тагын бер кат аңа халыкның югары ышанычын һәм бердәмлеген күрсәтте. Бүгенге очрашу ике халыкның сыналган дуслыгы һәм бердәмлеге хакында сөйли. Фериза Мәҗитова, Гөлназ Сайфетдинова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казахстан президенты тагын бер мөһим очрашу үткәрде. Казан федераль университетында студентларга лекция укыды. Ә чыгыш ахырында уку йортына елга бер мәртәбә булса да килергә шандырды. Ни өчен? Очрашудан Гөлназ Сайфетдинова. Тарихи вузда тарихи вакыйга. Нурсултан Назарбаев лекция укыячак. Казахстан президенты буларак кына түгел, тагын бер яңа вазифада. Ул хәзер университетның мактаулы докторы. Казан федераль университеты жетекшілігіне һәм коллективіне мына шәрәфлі фәннәр докторы дәрежесі берілуі үшін рахмет білдірсем келе. Мен үшін сөзін оқу йортының бұл дәрежесін алырға зор хөрмәт санаймын. Уку йорты белән Казахстан арасында элемтәннәк монда укып казах интеллигенциясының нигезен булдырган шәхесләр байтак. Әле 19 гасырда ук казах эшлеклесе Жангир Керейхан уку йортына хәйриячелек итә. Казах яшьләренә монда укырга юл ача. Действует соглашение с ведущими научно-образовательными. Без Казахстанның фәнни мәгариф үзәкләре белән килешү нигезендә эшлибез. Археология, Бөтендөнья мәдәни мирасын саклау буенча уртак программа бар. Ефәк юл проекты буенча фәнни тикшерүләр аерым урын алып тора. Назарбаев университеты белән элемтәләребез ныклы. Лекцияда кунак татарлар белән казахлар арасындагы уртаклыкка, тарихи тамырларга, Тукайның Казахстанда иҗат итә башлавына да туктала. 250 меңлек татар диаспорасы безнең белән бергә яңа Казахстанны төзи диде Нурсултан Назарбаев. Россия һәм Казахстан яшьләре арасында форумнар, турнирлар уздырырга тәкъдим итә. Кадерле достар, бүген безнең ортак мейрамыбыз Ораза айт көне кездесеп отырмыз. Алладан барлыгымызга шарафат болсын. Аман сау болыңдар. Узак гомер бакыт телим барлыгына.
Хәзер Татарстанда Казахстаннан 1200 студент укый, кайберсенең үз президентларын шулай якыннан тәүге тапкыр күрүе. Мурашки по коже от гордости. Казан университетінде укыймын. 2-нче курста инженерный институт белем алам және Казахстанда кулданам я. Казахстанга кайтам. Әрине. Казахстан менің елім. Мактаулы кунаклар китабына теләкләр һәм хәзер мактаулы доктор булгач, монда елга бер мәртәбә булса да килеп, лекция укырга туры киләчәк дип шаяртты. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Думасының Мәгариф һәм фән комитеты туган телләр буенча закон проектын карады. Исегезгә төшерик, мәктәп программасында милли телләрне укытуны ихтыярыга калдыруны күз алдында тоткан документ 19 июньдә Думаның сессия утырышында каралачак. Ул бу укылышка нинди булып керәчәк? 2 сәгатьлек Мәскәүдән Казанга Татарстаннан депутат Илдар Гыйльметдинов кайтты. Без аны аэропортта каршы алдык һәм бу закон буенча соңгы яңалыкларны беренче булып ишеттек. Илдар Ирекович, исәнмесез? Исәнмесез. Бүген Мәскәүдә Мәгариф һәм фән комитеты утырышы узды. Анда закон проекты нинди форматта, аның буенча фикер алышу узды һәм кемнәр катнаштылар ул утырышта? Әлбәттә, анда шушы Мәгариф комитетының әгъзалары катнашты. Ниндидер башка регионнардан чакырылган кешеләр юк иде. Һәм әлбәттә инде шушы менә зур сорау тудыра торган закон проекты каралды. Һәм алдан әйткәнчә, ул закон проектын Мәгариф комитеты беренче укылышка чыгарырга дип тәкъдим ясады, кабул итәргә дип. Һәм анда инде шушы карарның проектын карады Мәгариф комитеты, анда язылган. Бу закон проектын җитешсезлекләре күрсәтелгән, аны кире эшкәртергә кирәк. Һәм икенче укылышка чыгарганда менә шушы ата-аналарның һәм балаларның туган тел дәресләрен өйрәнгәндә аларның аны ирекле рәвештә сайлау мөмкинчелеген, хокукы булырга тиеш дигән фикерне әйтелә. Бер дә сүз шушы туган телләр, дәүләт телләре ниндидер анда өстәмә дәресләр рәвешендә генә яки анда укыту программасының вариатив өлешенә генә китә дигән андый төгәлләмә юк. Менә мин моны тагын бер тапкыр төпләп әйтер идем. Бары тик менә шушы Россия президенты да кушканча туган телләре булмаган балалар өчен аларга көчләп аларны өйрәтмәгез. Һәм алар ата-аналарга һәм балаларга ул туган тел дәресләрен үзләре нинди туган телне өйрәнәселәр килә, шулай өйрәнсеннәр дигән тәгълиматны нигезләп куя торган закон булачак. Бу утырышта катнашучыларның уртак фикере идеме? Ул кертелгән закон проектын карап та тормадылар. Чөнки барысы да аңлый, эшче группа тарафыннан бөтенләй башка тәкъдимнәр әйтелде. Һәм аның бары тик менә шушы концепциясына якланды дип әйтәсе килә инде. Туган телләрне әтинеләргә ирекле итеп рәвештә сайлап алу мөмкинчелеге бирү турында гына сүз барды. Шунлыктан чыгып мин әйтәсем килә инде, бүтән якның да аңлашуы бар. Безнең Россия президент администрациясының да җитәкчеләренең, безнең яктан да Дәүләт Дума депутатларының да һәм хәтта шул ук законны кертелгән авторларның да аңлауы бар. Закон чыкканда ул бары тик чыгарга тиеш. Менә мин әйткән шушы ата-аналарга туган тел дәресләрен нинди телдә өйрәнүне аларга хокук бирергә. Мондай нәтиҗәләргә нәрсә хисабына ирешеп булды? Менә регионнарның сүзе дә, республикаларның сүзе дә ишетелде. Безнең шушы милли республикалардан сайланган депутатларның тавышы ишетелде. Әлбәттә, инде тагын бер тапкыр әйтәм, Россия президент администрациясе җитәкчеләре дә, Кириенко Сергей Владимирович, аның ярдәмчеләре дә мондый хәлдә кертелгән закон проектының дөрес түгел икәнен барсы да аңлап, эшче группа төзеп, шушы эшче группа аркылы менә нинди тәкъдимнәрне, фикерләрне кертергә дигән шундый уртак фикер туры кителде. Бүген узган утырыш нигезендә бүтән әйтер сүзегез юкмы? Менә бәлки без берәр төрле пунктын калдырганбыздыр. Мәгариф комитеты үзенең утырышында кертелгән менә шушы безне риза булмаган закон проектын беренче укылышка чыгара. Һәм шуның белән берлектә тагын бер тапкыр әйтәм, үзенең карары нигезендә һәм әзерләнгән Дәүләт Думасының постановлениесе белән, карары белән аңа нинди үзгәрешләр кертергә тиеш, нинди юнәлештә барырга тиеш һәм ахырында нинди булып чыгарга тиеш икәнен күрсәтелгән. Рәхмәт сезгә бик зур. Илдар Гыйльметдинов белән әңгәмәнең тулы вариантын сез иртәгә кичке сәгать 8-дә Адымнары программасында карый аласыз.
Бүгін күнің екінші яртысында Казан аэропортына 176 француз жанатарларын утырткан самолет келді. Олар иртәгә көндезге сағат 1-дә Казан арена стадионында узучы Франция-Австралия матчында үзләренең командасына көч биреп торачак. Уенны тамаша кылырга Николя Саркози да килер дип көтелә. Австралия башка континентта урнашуына карамастан, аларның фанатлары шулай ук иң активлар рәтендә. Башкалага атна башында ук килә башлаганнар иде. Австралиянең Россиядәге илчесе Пол Майер да уенны караячак. Үзенең Instagram битендә ул Казаннан алган хис кичерешләре хакында да язган. Жанатарлар матчларны гына карап калмый, Казанның иң матур урыннарында ял итәргә дә өлгерә. Салкынча җәйдә кайфларын төшерми. Минем Россия турында күп укыганым, зәңгәр экраннардан күргәнем бар иде, ләкин сезгә киләсе нәрсә көтәсем бүгенге көнгә кадәр белмәдем. Кешеләр бик матур һәм дус. Казан искиткеч шәһәр. Казан бүген бөтен дөньяның волонтерлар үзәгенә әверелде. ФИСУ академиясенең әйдә баручы яшьләре халыкара форумга җыелды. 100дән артык катнашучы 92 илдән килгән волонтерлар халыкара спорт чараларын үткәрү, төрле проектларны чынга ашыру серенә төшенәчәк. Россиянең волонтерлар үзәге саналучы Татарстан тәҗрибәсе белән дә танышалар. Милли киемнәр һәм үз илләренең флаглары Ирак, Австралия, Африка, Европа күрше БДБ дәүләте вәкилләре бүген барысы да Казанда. Ольга Молотилова Белоруссиядан килгән. Бу чара тәҗрибә уртаклашу өчен зур майдан ди кыз. Девочки из Кореи и... Монда аралашу күп. Корея һәм Кытайдан килгән кызлар белән таныштык. Шри-Ланка һәм Уганда дәүләтләреннән егетләр бик кызыклы әңгәмәдәшләр. Гомумән бу шиксез мәйдан. Казан иртәсенә шулай физик күнегүләр ясау белән җылыта кайберәүләр өчен бу чыннан да бик кирәк. Аеруча җылы илдән килүчеләрнең милли киемнәре безнекеләрдән нык аерыла. Самуэль Халани хәтта юрганга төрөнгән. Миңа бик суык түгел, чөнки елның бу вакытында бездә кыш, хәтта 2 градуска кадәр салкын була. Алар җыршарның төрле почмагыннан барлыгы 92 илдән килгән, ләкин аларның барысында монда иртәнге биюләр һәм менә шушындый физарядка берләштерә. Бүгін форумда катнашучыларны Алексей Песошин сәламләде. В год добровольцев в России для нас особая честь принимать самых активных и неравнодушных людей планеты. Событийное волонтерство в последние годы в России стремительно развивается и становится частью повседневной жизни. Россияны бу форумда Татарстан түгел, Красноярск өлкәсе тәкъдим итә. Нәкъ менә аларны сайлау чираклы түгел чараны оештыручылар. Красноярск в следующем году будет проводить Всемирную зимнюю универсиаду. Киләсе елда Красноярск үзендә халыкара кышкы универсиаданы кабул итәргә җыена. Бу нисбәттән һичшиксез Казанның тәҗрибәсе аларга зур булышлык итәчәк. Һәм монда алар күп нәрсәгә өйрәнергә тиеш. Укулар, түгәрәк өстәлләр һәм төрле тәҗрибә уртаклашуга корылган чаралар биредә көн саен диярлек узачак. Шулай ук футбол буенча дөнья чемпионатында волонтерларның ничек эшләүләрен үз күзләре белән күрүдә зур тәҗрибә. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Иртәгә Казанда беренче уен кайсы юллар стадионга илтә, шәһәр халкына шимбә көнне җәмәгать транспортында йөрергә киңәш ителә. Чөнки кайбер участоклар ябыла. Футболдагы соңгы чакрым турында Илдар Сафиуллин. Дөнья чемпионаты вакытында Казан аренада уен булган көннәрдә соңгы миля таләпләре гамәлгә керә. Куркынычсызлык чараларын исәптә тотып, стадион тирәсендә 1 километр мәйданга бернинди транспорт чарасы да кертелмәячәк. Һәм ул бары тик уен булган көннәргә генә кагыла. Хәзерге вакытта без Ямашев проспектындагы Адаратский тукталышында басып торабыз. Күргәнебезчә, монда хәзер юлларда гадәти хәрәкәт бара, ә инде стадионда уен булган көннәрдә тукталыш тулысынча ябылачак. Стадионга килүче җанатарлар бары тик җәмәгать транспорты белән менә шу тукталышка кадәр генә килә ала. Ә инде калганын җәяү барырга туры киләчәк. Монда ерагыра түгел Казан арена стадионыннан ибары 200-300 метр ара. Кыскасы җанатарларга футбол карау белән бер рәттән үзләренә дә физик тәрбия белән шөгыльләнергә, ягъни җәяү атларга туры киләчәк. 16-нчы, 20-нчы, 24-нчы, 27-нчы, 30-нчы июнь һәм 6-нчы июль көннәрендә уен башланганчы 4 сәгать алдан һәм матч тәмамланып 3 сәгать үткәнгә кадәр 3-нче транспорт тамбасы тулысынча ябылачак. Бу хакта кисәтүче баннерларны шәһәрдә инде күптән күрергә мөмкин. Соңгы милли таләбе якын тирәдә яшәүчеләрне дә читләтеп үтмәй. Обеспечить возможность... Казан аренага якын йортларда яшәүче кешеләргә мөмкин кадәр азрак уңайсызлыклар булдырырга тырыштык. Җирле халыкка йортлар арасындагы юлларда шәхси транспорты белән йөрергә мөмкин. Уенга билеты булган кешеләр барлык җәмәгать транспортларыннан бушлай файдалана. Казанга бу көннәрдә төрле илләрдән җанатарлар, туристлар агыла. Кунаклар өчен тимер юл вокзалы һәм метро станцияләреннән шаттлар йөриячәк. Алар шулай ук бушлай.
По распределению Футбол яратучылар автобуслар белән, поездда һәм самолетта килә аларга стадионга бару һәм шәһәр белән танышу өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырыла. Транспорт хәрәкәте белән бәйле вакытлыча чикләүләр зур футбол бәйрәме кайфын бозмаячак. Кыенлыклар булмасын өчен машина йөртүчеләргә маршрутны алдан уйлап куярга гына кирәк. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүген зур төзекләндерү эшләреннән соң Кабан күленең яр буе ачылды. Хәзер Казан халкын һәм кунакларны агач һәм таш сукмаклар, фонтан, балалар өчен ясалган интерактив элементлар, терраса, ясалма конаулар каршы ала. Казанның үлемсез риваяте дип аталган проект Россия белән Кытай архитекторларының уртак иҗат җимеше. Алга таба яр буенда өстәмә бизәлешләр дә барлыкка киләчәк. 30 августка яр буе тулысынча ачылырга тиеш. Әлеге саатка шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Безнекеләр кичә зур исәп белән җиңү яулады. Чираттагы уен кайда узачак? Россияләр чираттагы уенны Санкт-Петербургта 19 июнь көнне Мисыр командасы белән үткәрәчәк. Аларга уңышлар телибез. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Футбол буенча дөнья чемпионаты кысаларында Казанда иртәгә беренче уен үтәчәк. Анда французлар белән Австралия җыелма командасы көч сынашырга җыена. Россиялеләр беренче уенда җанатарларны җиңү белән шатландырды. Россия җыелма командасы дөнья чемпионатын зур җиңү белән бик уңышлы башлап җибәрде. Көннәрне санап ярыш башланганны көткән җанатарлар ачылыш тантанасын һәм беренче уенны карап хозурланды. Россиялеләр үзләрен чын хуҗаларча күрсәтеп лаеклы чыгыш ясады. Дөнья чемпионатында җанатарларны әлеге уңышлы алым белән Юрий Газинский шатландырды. Лужники стадионда Сауд Гарәбстаны командасы запасына барлыгы 5 гол килеп керде. Кунаклар бер уңышлы һөҗүм белән дә җавап кайтара алмый. Россиялеләр чираттагы уенны 19 июнь көнне Санкт-Петербургта Мисыр футболчылары белән үткәрәчәк. Мавыктыргыч футбол ярышларын калап, Мавыктыргыч футбол ярышларын карап, бик күп кенә балалар әлеге спорт түрен сайлаячак. Иң кыюлар инде бүгеннән үк бокс белән мауга. Боксчы булу өчен рингка чыктың да шунда ук көндәш белән ярыша башладың түгел. Җитезлек, игътибарлы һәм өлгер булу өчен күп кенә күнегүләр башкарырга кирәк. Балалар белән шөгыльләнүнең үзенчәлекләре бар. Алымнарны, бокстагы нечкәлекләрне уен рәвешендә аңлатырга кирәк. Булай эшләү күңелле дә, барлык мәгълүматлар истә дә кала. Казаннан Всеволод бокс түгәрәгенә күптән түгел генә йөрсә дә, бу төрнең барлык нечкәлекләрен белә. Көндәшкә лаеклы җавап кайтару өчен бик тырышып әзерләнергә кирәк. Тебе, если кто-то обижает вот на улице, ты можешь дать сразу сопернику сдачу. Или вот, например, в спарринге на боксе. Вот ты дерешься, и бывает промахиваешь удар. И даешь потом ответ. Балалар өчен бу яраткан спорт төре булудан тыш тәрбия чарасы да, монда чыныккан яшьләр физик яктан да, рухи яктан да көчле була. Мне нравится бокс тем, что тут можно сильным стать. Мне нравится бокс, и я поэтому тренируюсь, чтобы набрать много прессов и силы. В нашей школе бокса занимаются дети от 5 до 16 лет. Безнең бокс түгәрәгенә 5 яшьтән 16 яшькә кадәр булган балалар шөгыльләнә. Бик кечкенәләр аерым методика буенча уен рәвешендә күнегүләр үткәрә. Шул рәвешле аларда спортка кызыксыну уяна. Хәзер бит күп кенә балалар телефоннан аерыла алмый. Ата-аналар аларга игътибарлы булсын иде. Җәйге каникул булуга да карамастан күнегүләр дәвам итә. Монда яңа гына килүчеләр дә шактый тәҗрибәле булган спортчылар да бар. Әлбәттә, төп максат күнегүләр белән генә чикләнеп калмый. Яшь боксчылар алдагы ярышларга да әзерләнә. Киләчәктә алар Казан һәм республикадан зур ярышларда яклаячак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Алдагы ял көннәрегез мотор үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганечесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең мөлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аз болытлы һава. Температура 17 градус. Җәйге эссе көннәрне зарыгып көткәннәрне сөендерергә ашыган. Шимбә көнне антициклон тәэсирендә җылы һава үтеп керә. Төньяк көн чыгышта да 20 градуска кадәр җылы булачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәрә, Менделеевскида урыны белән яңгыр яву көтелә. Шулай да температура шактый күтәрелә. Киләсе атнада да һава шартлары уңай булыр дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатышның кайбер районнарында кояшлы һава көтелә. Температура 18 градуска кадәр. Ә көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аз болытлы һава. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда көн җылы һәм яңгырсыз булачак. Урандагы кояш берни түгел, күңелдә кояш булмаса да халык әйтемнәре. Шуңа күрә иң мөһиме күңел кояшын югалтмыйк. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс Приволжский. Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561 08 81. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте. Игътибар, Приволжский торак комплексының 3-нче һәм 4-нче йортлары сатуга чыкты. Отышлы бәягә 1 яисә 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыз. Идел елгасы буенда кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский торак комплексында. Белешмәләр өчен телефон 561 08 81. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Температура 20 градуска кадәр. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 41%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Сау булыгыз.